Әлхәмдүлилләһи раббил әләмин, әссәләтү вәссәламү аля сәййидина Мухәммәд вә аля әлихи вә әсхәбихи әҗмәин. Җәмәгать, әссәламү алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһү. Быел, әлбәттә, күптән әти-әниләребез киткән, төп өйдә абыем калды, олы абый 20 яшькә миннән олырак, һәм бу елны Аллаһ Тәгалә аны алып китте. Яшь килеш, әле пенсиясен дә күрмәгән, китте. Төп өй. Төп өйдә хәзер килен малае белән. Хәзер башка абыйлар да бүлешә башладылар һәм шунда вагаз сөйләгәндә ул бер төрле икән, ә үзең шушы халәткә эләккәч, ул башкача. Шуңа күрә, җәмәгать, хөрмәтле әти-әниләр, сез исән чагында менә кемгә күпме нәрсә бүләк итәбез, тапшырабыз дип, аны кагазь рәвешендә язып, нотариус белән бергә хәл итеп бетерегез. Чөнки әле сез әни исән чагында балалар талашмый, чөнки әни бар, улым, кызым дип әйтүче бар, әни, әти киткәч, әйтүче юк. Шайтан бар, котырта башлый, киленнәр бар, туганнар бар, котырта башлыйлар. Шунда җәмәгать исән чагында калдырсак иң хәерле. Әйе, әлбәттә, һәр нәрсәне уйлап бетереп булмый. Әгәр дә без исән чагында бөтенесен бүлмәдек, теге язып кына түгел, аны яшереп кенә, ә бөтен балаларны җыеп, кызым, улым, менә ул төпчек, анарга калдырабыз, ул безне карый, сез бөтенегез ризамы? Исән чагында менә бөтенесе бергә сәр булып калмасын. Әйе, әни, риза, һәм шунда кагазь язып, кулларын куйдырып, хәл итеп бетерергә язсын. Әйе, исән чагында аны ясап булмады. Хәзер калдылар, нишләргә? Шунда Аллаһ Тәгалә үзе Коръәни китабында әйтә, кемгә күпме мирас тиешле. Шуңа күрә, әгәр дә шундый авыр хәл икән, сез муллаларга барып, сез казыйларга барып, алар шушы Коръәндә әйтелгәнчә сезгә күрсәтсеннәр. Чөнки Аллаһ Тәгалә бик хикмәтле итеп, гаделле итеп аны бүлеп куйган. Исән чагында бөтен документын хәл итеп бетерегез.